Biz alğa taба atlayбыз. Ekranlar aldına Чувашия Республикасының Кырбикшиге авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Кисеева Әдия Минсамәт кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызлары Венера, Эльвира, Адилә, улы Илмас, килене Энҗи котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең йөрәкләрдә олы бер шатлык хисе шаулый. Чөнки 1970 елның 23 сентябрендә якты дөньяга безнең фәрештәбез аваз салган. 3 кыз, 1 ул анасы, 4 онак әбисе булып гомер сөрүче якыныбыз күпләр өчен үрнәк үлгесе. Газизыбыз безнең. Бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле. Без аның сабырлыгына, түземлегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Газизыбыз безнең. Бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Безнең туган өебездә каршылап, озын-узак бәхетле итсәгез иде. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер ишасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр кыела. Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде, әткәем. Хөрмәтле Әдия Минсәмәтовна, якыннарыгызның теләкләрен дәвам итеп алда алар сайлаган матур җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңлагыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ягыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, ади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ягыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ягыр елмая бер саулама. Күчтәнечләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәни шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ягыр елмая бер саулама.
кеше